Hayırlı erте, hürmetli kollegalar. Biz Min Motorluk izlep yerim жерден деп аталган әдәби музыкаль кичәгә багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез. Һәм безнең бүгенге спикерлар Шамил Мөхәммәд улы Садыйков, Татмедиа акционерлар җәмгыятенең генераль директоры, ул тиздән килеп җитәргә тиеш. Алмаз Таһир улы Миргаязов, Китап радиосының баш мөхәррире. Лилия Илгиз кызы Кадырова, Китап радиосының башкарма продюсеры, Мин Моторлык излеп йөрим җирдән дип аталган әдәби музыкаль кичәнең идея авторы, режиссеры һәм сценаристы, сөйләүчесе, оештыручысы һәм башкалар. Ильяс Марат улы Мингазов, Яңа Йолдыз телевизион проектының суперфиналисты, Мингазов дип аталучы татар телендә чыгыш ясаучы беренче Рәсәй кавер төркеменең солисты. Алмаз әфәнде, иң беренче сорау сезгә. Китап радиосының әлеге проекты белән сез яңа сезонны башлап җибәрәсез. Тагын нинди яңалыкларыгыз, планнарыгыз бар? Бик зур рәхмәт, хәерле көн барчагызга да. Проект дөрестән дә уникаль. Проект китапның беренче проекты, массакүләм проекты. Һәм инде ул турыда безнең тулырак итеп Лилия Илгизовна сөйләр, мин үз сиратымнан нәрсәне әйтәсем килә. Шигырь һәм җыр радионың ничек дип әйтим, визит карточкасы, эштәлеге һәм әлеге кичә шушы сөйләсен. Хәерле көн барыгызга да. Бу гомумән башта инде Китап радиосының проекты буларак чыкмаган иде. Мин Алмаз белән сөйләшеп, шуңа ничек башларга белмәенчә торам, син башланасың, мин дәвам итәрмен. Әйе. Бу кинәт кенә минем башыма килеп төшкән идея. Мен әйтәм, тәк шигырь сөйләргә кирәк, берәү кая, концерт куярга кирәк дип уйладым да, мин моны Алмаз Тагирович белән сөйләштем. Һәм инде без Шамил Мөхәммәдовичка кердек, һәм ул шунда сорады, нинди бренд астында үтәчәк бу дигән сорауга мин инде Китап радиосы дип бер дә уйламыйча әйттем. Идея авторы буларак миңа киресенчә үземнең эшләгән Китап радиосы өчен диеп бу чараны башкару күпкә рәхәтрәк тә, җиңелрәк тә һәм горурлык та. Менә шулай. Концертка килгәндә инде кичә дип әйтик, музыкаль әдәби кичә. Монда безнең булачак барыбызга да таныш җырлар, алар кавер буларак яңгыраячак Мингазов кавер группасыннан. Һәм инде мин үзем шәхсән биредә татарча безнең Китап радиосында яңгыраган шигырьләрне халыкка җиткерәчәкмен. Якынча шулай. Рәхмәт, белүемчә кыска гына видео да бар. Әйдәгез без аны карап узыйк. Ихтибар. Китап радиосының тәүге проекты. Атлар шектің мен шанасыз, шығып кеттім шарасыз. 5 сентябрьдә Казанның Кәриев театрында шигърият һәм моң кичәсе. Мин моторлык изләп йөрим җирдән. Рәхмәт әйтмәм инде. Моңарчы күрелмәгән формат. Лилия Кадырова һәм Мингазов кавер төркеме. Керү түләүсез, әмма теркәлү мәҗбүри. Теркәлү өчен сылтама Китап FM Instagram аккаунтында. Иң беренче чиратта онытканча әйтеп куйым, без Кәриев театры администрациясенә рәхмәтлебез, шулай бит. Алар безгә зал бирделәр. Зур рәхмәт аларга. Лилия, тагын берничә сорау сиңа бирәм. Беренчедән, әлеге кичәгә кайсы авторларның шигырьләре яңгыраячак һәм анда керү түләүсез, әмма алдан регистрация узарга диелгән. Белүемчә, бүгенге көндә инде регистрация узу мөмкинлеге юк, чөнки урыннар тулы. Бу чыннан да шулаймы? Әйе, Аллага шөкер, без 100% залны тутырдык. Бу безнең Instagram'дан килгән подписчиклар, без үзебезнең кунаклар да бар. Монда шулай ук Татмедиадан да без күп кенә журналистларны чакырдык, баш мөхәррирләрне чакырдык һәм Аллага шөкер, бүгенге көндә безнең зал тулы. Беренче сорау нинди әле? Нинди авторларның шигырьләре авторлар, алар нинди принцип буенча сайланды? Бернинди принцип буенча да сайланмады. Гомумән, нинди шигырь минем күңелгә якын килде, кайсы шигырьләрне минем укыганым бар, яисә Китап радиосында, яисә үзенең Instagram аккаунтында, шулардан тупланылган материал. Монда Ренат Галиәскәр, Эльмира Җәлилова, Халиса Ширмән, шулай ук Фәнис Яруллин, Әнгам Атнабай кебек язучыларыбызның да шигырьләре кертелде. Бик зур рәхмәт. Ильяс, сүз ниһаять сезгә. Сез белүемчә Әлмәттә яшәп иҗат итә торган төркем,
Ниһаять, без сезне Казанда да күрәчәкбез, кайсы җырларыгызны башкарачаксыз һәм иң популяр хитыгыз кайсысы дип саныйсыз? Микрофон. Хәерле көннәр исәмсез. Кичәдә нинди җырлар яңгыраячак, миңа калса, ничек дип җавап бирергә, бар халыкка да таныш булган җырлар яңгыраячак, ә инде безнең репертуарда кайсы җыр хит, алар барысы да хит. Безнең 60-тан артык репертуар бар һәм алар барысы да барлык төрле җырчыларның прям менә иң яхшы, иң шәп җырларның без үзебезнең репертуарга алабыз. Шуңа күрә безнең 60 җырлардан артык алар барысы да хит. Ләкин аларның 60-ы да мөгаен бер концерт өчендә яңгырамас, якынча җыр булачак һәм сез бит инде 4 егет белүемчә. Без бишәү, Бишәү. безнең саунд продюсер бар Юрий Федоров, ул безгә аранжировкалар ясый, то есть бөтен җырларны ул уйлап чыгара дип әйтим. Ничә җыр барлыгы яңгыраячак концертта 60 түгел инде. 60 60 ук түгел, 7-8 җыр, 8 дип торабыз. Һәм мөгаен журналистларга сүз биргәнче, сорауларга күчкәнче, бүгенге көндә алар аккредитация уза аламы һәм мәсәлән, бүген безнең коллегаларның анда әле чарага бару теләге туса, кемгә мөрәҗәгать итәргә? Әлбәттә, миңа турыдан-туры ясагыз була. Без инде списклар әзерләдек. Анда инде күпчелек журналистларны без кертеп куйдык. Үзләрен шәхсән чакырдык. Шуңа күрә әгәр барырга теләкләре бар икән, Татмедиада эшләүче коллегаларга һәрвакыт һәркайда урын табыла. Ансы 100% әйтә алам. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Бик ожидаемо, Гадел. Гадел Әхмәтҗанов, Татар-Информ. Белгәнемчә, минем сорау Лилиягә. Белгәнемчә, әзерлек вакытында кайбер шагыйрьләр белән каршылыклы моментларда туган име. Менә шушы каршылыклы моментларны ничек хәл иттегез һәм шушы авторларның әсәрләре, шигырьләре кичәдә яңгыраячакмы? Әлбәттә, безнең бар Алмаз Тагирович дигән шундый чудо кеше, танк, ул теләсә нинди кеше белән, теләсә нинди вакытта, теләсә нинди сорауны чишә ала. Мин әлбәттә Алмаз Тагирович аша бу сорауларны чиштем һәм без берәү белән дә талашып, теге йөрергә җыенмыйбыз да, безнең андый максатыбыз юк. Барлык шагыйрьләр, барлык язучылар белән без бик яхшы дустана мөнәсәбәттә һәм аларның шигырьләре дә әлеге бәйрәмдә яңгыраячак, һичшиксез без бу сорауны чиштек, Аллаһка шөкер. Дөресен әйткәндә, һәрбер шагыйрь үзенең шигырен сәхнәдән ишетәсе килә. Шуңа күрә минем уйлавымча, аларның теге каршы килүе дә форма өчен генә булгандыр дип уйлыйм. Алайса тагы бер сорау, менә әлеге кичәнең исеме мин матурлык эзләп йөреп җирдән кайсы авторның шигыреннән алынды? Бу шигырь юлы, беренче шигырь юлы, әйтеп үтим, мин матурлык эзләп йөрим җирдән дип башланачак безнең кичәбез дә, нәкъ шушы сүзләрдән, Илмира Җәлилова иҗатыннан. Рәхмәт, тагын сораулар. Пресс-релизда язылган әлеге чара 18-40 яшьлек аудитория өчен әзерләнә дигән. Монда теге яшьләр керсә атып үтерәчәкләр аларны. Ничә өлкәннәргә керергә ярамый, мәсәлән, пенсионерлар бит инде безнең шундый иҗатка якын кешеләр, алар күңелләренә җылылык эзләп килсә, аларны кире барып җибәрәчәкләрме? Йөрмәле син монда ди. Юк инде, бу максатчан аудитория 18-40, инде анда 80 яшьме, 90 яшьме, ансында аерма юк. Җырларның эчтәлеге, шигырьләрнең эчтәлеге арналган тематика ул как раз шушы 18-40 яшьләр өчен. Һәм бу җитди әйтим диапазон, максатчан аудитория шушы яшьтәге кешеләр килсен дигән, җәлеп ителсен дигән максаттан чыккан. Шуннан гына. Бу аудитория китап аудиториясе белән тәңгәл килеп эшләнгәндер дип уйлыйм инде. Бу аудитория башлыча китап аудиториясе белән килгән, тәңгәл килгән. Китапның аудиториясе бераз гына зуррак, ләкин безнең менә яшьләр, кавер группа, бераз гына үзегез күрәсез, алар яшьлекләр, һәм инде алар башкарган репертуар, һәм Лилия башкарачак шигырьләр, алар барыбер дә ниндидер яшьлек лирикасына якынрактыр дип уйлыйм, чөнки Илмира Җәлилова шәхсән яза мәхәббәт шигырьләре,
яшьлек шигырьләре, яшьлектә булган теге җавапсыз мәхәббәт, бәхетсез мәхәббәт, вакытлыча булган мәхәббәт турында яза. Шуңа күрә 18 яшьтән булучы кешеләргә дә ул кызыклы булырдыр дип уйлыйм. Идегез Мөршидә апа. Идел журналы Мөршидә Кыямова минем Лилиягә сорау, бәлкем алмазгадыр. Менә әйтеп киттеләр бит инде идея авторы да, име продюсер да, хәтта сәхнәдә дә чыгыш ясаячаксың. Бу нәрсә китап радиосында кадрларга кытлыкмы? Нишләп бөтенесен син аның үзең башкарасың? Беренчедән әйтеп үткәнемчә, бу минем шәхси үземнең инициатива иде. Алмазов ярыма мин шундый концерт куйм әле, чыгып шыгыр укыйм әле дип мин үзем килдем. Алмазов әйтте, эшлә, мин любой җирдә сине поддержу диде. Менә шуннан киткән әйбер, бу минем үземнең детищем буларак дип әйтим инде. Юк, ансы да бар, миңа үземә шундый рәхәт менә эшләү. Менә сез күз алдына да китермисез, төн йокламый, мин сценарийларын язам, тигендә чалам, моны эшлим. Миңа шундый рәхәт менә эшләү, миңа хәтта башка кешенең ярдәме дә кирәк булмады дип әйтер идем. Менә ниндидер организацион моментларда Ләйсәнгә мөрәҗәгать итеп, Алмазов аша юк, Шамил Мөхәммәтовичка мөрәҗәгать итеп, кайсыдыр организацион сорауларны гына шиштем, булай калганы менә миңа инде кытлык буенча Алмазов бегае. Китап радиосында кадрларга берни кытлык та юк, анда 2 кеше эшли. Бар да яхшы, бар да җитә. Сорау кабат сезгә, менә Алмаз әфәнде нәкъ сезгә әйттегез бит инде тәүге әйме китап радиосының тәүге проекты дип. Дөрес аңладыммы? Дөрес аңладыгыз. Ничә ел эшлибез инде китап, нишләп ул беренче проект кына әле? Лилияны көттегезме шулай? Китап ничә ел эшли? Да. Китап эшли ярты ел. Китап радиосы эшли ярты ел. Ярты елга әле беренче проект кына. Беренче проектны әлбәттә. Димәк, без кытлыгында сездә. Юк, кытлык юк. Мин әйтмәсәдем, бу беренче проект дип, ник безнең бар иш китап Юк, без тавышлар. сез теге сүзләрне не передергивайте русча әйткәндә. Проектлар дөрестен әйткәндә алар күп, ә менә сәхнәгә чыгып, мәйданчыкка чыгып, радиодан читкә чыгып, Шундый форматта яңа проект. башланган концерт дигән сүзгә мин шунда ук каршы килдем. Лилия концерт. Дискуссияга күчкәндә мин тоже төштем сезнең презентация вакытында китапны әйме, сез шунда ук инде сез обещать иткәнегез концертлар оештырабыз дип. Шуңа күрә аптырыйм, ничә мәктәп Менә концерт дигәннән дәвам итсәм буламы, Мөршидә? Концерт дигәннән Лилия әйтте концерт дип. Мин нәрсә дип әйттем? Концертны менә мин моңа кадәр Татмедиага кадәр эшләгән җирдә санаганым бар. Елына Татарда, Казанда гына 500-дән артык концерт куела икән. 500-дән артык бер шәһәргә бу, бер аудиториягә, бер тамашачыга, бер тыңлаучыга. Мен әйтәм, китап радиосы әгәр дә шушы 500 концерт янына шундый концерт китереп куйса, моның бернинди дә теге аерымлыгы, уникаль өлеше булмас иде. Мен әйтәм, булсын ул әдәби музыкаль кичә. Әдәбият күбрәк, җыр әзрәк, нәрсә булып чыккан, менә 5 сентябрь көнне Аллаһы бирсә күрербез. Ә инде теге дискуссия бейтем әле, дискуссияга килгәндә, дөрестән дә әгәр дә инде татарча эшләүче радио үзенә юнәлеш табып, формат табып, ниндидер яңа юл табып, шунда кешене, тамашачыны җәлеп итә икән, минем уйлавымча, бу начар әйбер түгел. Монда әйтергә кирәктер инде, бу китапның гына шундый сәхнәгә чыккан тәүге проекты түгел, ә гомумән татар дөньясында мондый проектның булганы юк иде. Концертлар күп, алар әйтеп киттек, елына 500-дән артык концерт куела Казанда гына, ул республика буенча санап китсәң, нигә чиге юк? Ну, кайда үтсә дә концерт булып кала инде ул. Ә менә мондый проектлар, шигырь уку. Миңа Лилия беренче әйткәч, минем күзем шар булды, мәйдәм. Ого, бездә дә мондый берләр бар икән әле дидем мин. Гадәттә бит инде андый әсәрләр каядыр бер почмакта, библиотеканың бер 2 киштә арасында 1-2 автор килә дә 3 кеше кул чабып утыра. Мондый зур форматта әле үткәне юк иде. Ә минем сорау, Ильяс, сиңа, әйме, ни өчен сезнең төркем сез гомумән татар әдәбиятына, шигъриятенә якынмы үзегез? Һәм кем сезгә мөрәҗәгать итте, Лилия мөрәҗәгать иттеме, ни өчен ризалаштыгыз? Әйе, мөрәҗәгать итте Лилия. Шалтыратып, Ильяс, менә шушындый проект барырга китерәбез. Сез ничек карыйсыз? Без инде озак уйламыйча
ризалык бирдик. Татар теленә килгәндә, ни өчен без гомумән татар җырлар җырлыйбыз? Ул бит инде проблема дип әйтим. Бүгенге көндә яшьләрне карасаң, алар күбрәк рус җырларын тыңлыйлар. Балалар русча сөйләшәләр һәм миңа калса җырлар аша бәлки аңлатырга кирәк аларга. Менә дөрес җырлар тыңлап, безнең бит инде яңа сулыш кертелгән җырлар, үзенчәлекле җырлар. Һәм мин дөрес аңладыммы, монда шигырьләр һәм җырлар белән генә чикләнми, ә шул ук шигырьләр подложка фон астында да булачак, дөресме? Әйе. Бу тулы әдәби музыкаль композиция, анда тишекләр, ярыклар булырга тиеш түгел дигән таләп куелды. Бу башыннан башланды, менә җыр ничек башлана, әйлмәлек, азагына хәтле, ничек шабата башы кыек, шуңа хәтле ул булырга тиеш тулы бер җыр кебек, 1 сәгать 20 минутлык, ялгышмасам, күренеш. Инде белгәнебезчә, әлеге әдәби музыкаль кичә үтәргә тиеш иде 21 август көнне Татарстан Милли китапханәсендә. Китап радиосының беренче тәүге шундый проекты китап дөньясында Милли китапханәдә үтсә, бәлки ул урынлы да булган булыр иде, әйме? Нишләп килеп чыкмады? Сезгә Милли китапханә ишекләрен яптымы, нәрсә булды анда? Үзегез әйткәнегезчә, бу уникаль проект һәм ул мондый банальностька килеп терәлергә тиеш түгел иде. Китап эчендә булырга тиеш түгел иде. Ул шундый зуррак сәхнәдә, масштаблырак үтәргә тиеш иде. Үзегез әйтмешли, бу шигырь укулар ниндидер теге 5-6 кеше генә җыеп, кайдадыр почмакта гына үткәрелә торган мероприятие түгел. Без шуңа күрә әз генә искәрәк сикердек. Һәм менә шушы проект ул быел Казан белән генә чикләнәчәкме, яисә инде республиканың башка шәһәрләрендә, районнарда үткәрергә ниятлисезме? Мөршидә хәтерли торгандыр, китап радиосының беренче презентациясендә без әйткән идек, халыкны шигырь тыңларга, шигырь сөйләргә өйрәтәбез дип. Һәм бу максатка без әкренләп барабыз. Әкренләп без үзебездә сизәбез, ишетәбез, укыйбыз. Урысча әйткәндә, отзывларны, Инстаграмга, WhatsAppка килгән хәбәрләрнең ешаюыннан күреп торабыз. Кеше дөрестән дә колак сала, кешенең күңелендә лирикага карата мөнәсәбәт уяна. Һәм бу Казанда гына түгел, без буквально узганатында да аңлап алдык, безнең Башкортстанда бик зур аудитория бар икән, кайсыдыр ки алар мобиль кушымта ярдәмендә тыңлыйлар. Һәм менә Казандагы бу кичә ничек уза, белеп торасыз, ул бушка уза, ул анда билет сатылмый, анда акча эшләнми. Әгәр дә инде бу формат урысча әйткәндә халыкка керсә, без оештырабыз мөгаен аны башта зур шәһәрләрдә, Ярчалыда, Әлмәттә, аннан соң Башкортстанның берничә шәһәрендә уйлап торабыз Туймазга бәлки барырга дип, чөнки анда безнең 350 меңгә якын милләттәшебез яши, ялгышмасам. Шуңа күрә Казанда гына шикләнеп калмаска иде. Кабатлап әйтәм, радионың миссиясе әдәбиятны, татар лирикасын, татар шигъриятен, гомумән татар мәдәниятенең әдәбият өлешен мөмкин кадәр массага таныту һәм без бу максатка барачакбыз озакка кадәр. Менә инде барысы да яхшы килеп чыкса, киләсе елларда үткәреп булса, дигәндә аның идея авторы Лилия калачакмы, яисә инде Татмедианың аерым бер проекты булып тормышка ашырылачакмы? Дөрестән дә Мөршидәнең дә сүзләрендә ниндидер ничек дип әйтим, дөрестлек бар, хаклык бар. Дөрестән дә бу юнәлештә башлап йөрүче дураклар бүгенге көндә кадәр юк иде. Менә беренче безнең акылсызрак идея авторыбыз Лилия. Дөрестен әйткәндә, мин андый кешеләрне хәтта белмим дә. Кем менә килеп, әйдә шуны кичә оештырыйк әле дип әйтүче. Әлбәттә, ул андыйлар бар. Кайсыдыр ки, әгәр дә алар аффилированный булса, кайсыдыр ки алар үзләренең шигырьләрен, яисә үзләренә кирәкле материалны танытырга
тәкъдим итүчеләр булса, андыйлар бар, андыйлар булачак, ләкин андыйлар безгә кирәк түгел, чөнки ул булачак бер генә яклы. Без әдәбиятның бүгенге көн татар әдәбиятының, бүгенге көн татар шигъриятының төрле якларын күрсәтергә тиешбез. Мәхәббәтен дә, нәфрәтен дә, туган ягында, туган җирендә һәм башка якларында. Лилиягә сорау, белгәнемчә бит инде сиңа ул теге шигърият, моңа хәтлек теге бик якын булган юнәлеш дип әйтеп булмый иде бит инде моңа хәтлек. Сиңа шулай китап радиосы тәэсир иттеме, мондагы эш тәэсир иттеме? Гомумән кайдан килде менә бу идея? Бит тик торгандан гына килми, йоклап яткандаймы? Ничегрәк шигъриятка кирип киттең? Шигъриятка мин кирип киттем китап радиосына килеш әлбәттә. Әкренләп шулай сөйли. Әгәр дә син конкрет шушы мероприятие турында сорыйсың икән, ничек ул минем башыма килде? Ул минем шимбә көнне иртән йоклап яткан, иртәнге 6-да башыма килде. Сәгать 8-дә мин Менгазов группасы белән связьдә идем инде. Әйдәгез шуны эшләгәле дип 9-да 10-да Алмазовга шылтыраттым. Менә шулай барлыкка килгән идея. Тагын бер сорау. Она мен дос утырашыма керәм. Без ансын аңладык инде, гадел итеп тормасаң да буладыр я. Дустың утырган. Сорауымны там бит инде. Китап радиосында менә бик шәп булыр иде. Юк, башта әйтәм. 5 көн үтә бит инде, моны карап булачак Татар-Информ сайтында һәм безнең YouTube'та карарга теләүчеләр, килә алмаучылар. Менә китап радиосында шундый мөмкинлек булмаячак, моны тыңлау шәп булыр иде. Мәсәлән, анда сәхнәдә бара, тур эфирны китап радиосында трансляцияләп булачакмы? Дөресен әйткәндә, минем тәҗрибәм күрсәткәнчә, андый теге визуаль әйберләрне радиога бөкләп тыгу, ул бик уңышсыз күренеш булачак. Аны күрсәтмәенчә халыкка тыңлатып булмаячак, кеше сүндереп кенә куячак радионы, ул аңламаячак нәрсә икән. Андый бер радиодан да турыдан-туры трансляция ясау өчен, аның өчен кирәк сәхнәдә дә радио белән бәйле өлешләр, күперчекләр һәм искә төшерүләр булырга тиеш. Шуңа күрә турыдан-туры трансляция юк. Юк, бәлки өлешләп, бәлки түгел, тәгаен өлешләп, бу күренешнең, бу тамашаның өлешләрен Instagram аккаунтында куеп барачаклар кызлар. Туры эфирга Instagramга куерган мөмкин. Әйе. Әйдә гадел, теге блокнот бетәме инде юкмы? Монда уже блокнот күптән бетте бит инде. Әйбер билгеле инде кичәгә Әнгам Әтнәбаевны чакырып булмыймы? Менә бүгенге исән сау булган авторлар үзләре киләчәк монда? Без аларны шәхсән шалтыратып чакырдык. Килә алганы килә, килә алмаганнары юк. Әлбәттә, бик сөенеп кабул иттеләр чакыруны. Ләкин кайберләре кызганыч ниндидер сәбәпләр аркасында килә алмыйлар. Эльмира Җәлилова, Халисә Шермән булабыз дип әйттеләр. Чөнки аларның шигырьләре инде күбрәк кулланылачак әлеге бәйрәмдә, чарада. Тагын нинди проект була ала шигырь белән бәйле? Лилия, гафу ит, девчачий проект булмыймы ул? Девчачий бик теге кызларский дип әйтүегезме инде? Юк. Без монда бик күп егет булганда булмас. Сез уйламагыз, мин монда без айсбергның өстен генә күрсәтәбез. Дөресен генә әйткәндә, менә Ильяс миңа ялганларга бирмәс. Без алар белән, әлеге кавер төркеме белән бик күп әйберләр әзерләдек. Сюрпризлар хәтта Алмаз Тагирович та белми. Шаккатып кайтып китәрлек. Шаккатырга барам мин анда. Инстаграмда историялардан күзәтеп барабыз, һәр көн диярлек әзерлек бара. Аз гына вакыт калып бара. Менә шушы вакыт эчендә сез ничә тапкыр җыелдыгыз инде репетицияләргә? Гомумән ничек каршылыклар туа? Лилиянең соңгы бер атнада эштә күренгәне юк. Ул һәр вакыт кайчан шылтыратса да, кайчан тәгәрсәң дә ул репетициядә. Шуңа күрә репетиция минем уйлавымча 24 сәгать дәвамында барадыр дип уйлыйм. Менә Ильяс та елмаеп әйди. Шуңа күрә репетициялар дөрестән дә бик серьезный аларның бара. Белүемчә, үземнең булганым юк, ләкин син әйтмешли Instagram'дан карап күзәтеп барам. Мин дә бер Ильяска сорау бирим әле якташлар буларак, менә Алмаз әфәнде әйтте, бәлки зур шәһәрләрдә әлеге проект Әлмәттә һәм башка шәһәрләрдә дә булыр. Ничек уйлыйсың, бик урыслашкан татар аудиториясы
бик теге аз булган Әлмәттә менә шушындый проект ул мәсәлән бер зал җыя алачакмы? Бу сорауга булай гына җиңел генә җавап биреп булмый, чөнки зур шәһәрләрдә дә бер инде кичә үткәрсәң, җыелырга мөмкин бер 20 кеше, 30 кеше. Мәсәлән, авылда бер инде кичә саңда җыелырга мөмкин бер 200 кеше. Шуңа күрә Мәсәлән, Әлмәтнең үзәгендә булган, яшьләр үзәгендә я булмаса Нефтче мәдәният сараенда менә шундый проект ул ничек син уйлыйсың бүгенге көндә Әлмәттә уңыш казана аламы? Әлмәттә Русча әйткәндә, в любом случае кеше җыелачак, чөнки мин үзем Әлмәттән. Без Мингазов төркеме белән 2 ел анда сольный концерт куйдык һәм 1000-нән артык кеше җыелды. Шуңа күрә Әлмәттә андый проблема булмаячак. Калган шәһәргә килгәндә, миңа калса җыелачак, ник җыелмасын. Тем более барысы да тора 5 сентябрьдән, әгәр дә яхшы гына әйтеп үтсә, то инде әзер проектында бүтән шәһәрләрдә уже күрсәтәчәкбез. Әй Гадел. Ильяс, сезгә сорау. Кавер бит инде ул танылган җырчыларның җырларын кабатлап, бераз гына үзгәртеп, үзегезнең күз алдыннан чыгып җырлау башкару, әйме? Сез беренче дисез әлеге юнәлештә үзегезне. Татар халкы мондый әйбергә әзерме? Чөнки Фирдус Тимаевның җырын җырласаң, "Эй, Тимаевка килеп җитми инде", диде, кайтып китә, бүтән килми. Ничек кабул итәләр сезне? Кабул итәләр бик яхшы дисәм дөресрәк булыр. Инде кавер дигән сүзгә килгәндә, безнең ярты җыр репертуардагы алар иске җырлар. Мәсәлән, үпкәләсәң идә үпкәлә, элдеремешкә кайтам әле. Ул җырларны бит инде һәрбер кем дә җырламый, дөресен әйткәндә. Менә дөрес итеп, яхшы итеп, достойно дип әйтим. Ул җырларны онытырга ярамый. Ул җырларны менә күптән түгел генә безнең концерт булды һәм бәләкәй генә балалар, менә бер 10 яшьлек балалар, алар җырлыйлар шул җырны. Алар хәтерлиләр ул җырны. Артистлар белән килгәндә, булай артистлар белән без дус, то есть беркем дә безгә бер сүз әйтми, наоборот, алар алар һәрвакыт әйтәләр, рәхмәт сезгә безнең җырларны җырлаган өчен. Булай халык кабул итә микән дигән сүзгә килгәндә, мәсәлән, Тимаев, без бит инде, ничек дип әйтим, идеальный бер кашында булмый. Барыбер кемгәдер ошый, кемгәдер ошамый. Ну, шулай. Мин шуны гына әйтә алам, менә егетләрнең туган авылда үткән концертларында да булдым мин. Хәзер алар белән эшләгәч тә кайбер җырчылардан хәтта арттырыбрак җырлыйлар алар, дөресен генә әйткәндә. Бу бик кызык һәм бик рәхәт формат. Моны күрергә кирәк. Это живая музыка. Ул теге күңел кылларының әле кайсы җирләрен тибрәтеп чыгара торган. Бигрәк тә Ильясның тавышы шундый бик матур. Һәм миңа калса татарлар монда бергә әзер булмаса да бу татарларга керәчәк. Кавер бит ул пародия түгел. Әгәр дә кавер пародия булса, ул вакытта претензияләр булыр иде, һәм инде бу бит оригиналга ошамаган, бу бит оригиналдан начаррак дип әйтергә мөмкинлек булыр иде. Каверның мәгънәсе аның билгеле һәркемнең телендә, күңелендә булган җырларны яңа төрле итеп, яңа юнәлеш кулланып, оригинал итеп тапшыру. Минем уйлавымча һәм минем белүемчә, Мингазовлар бу эшне яхшы башкаралар. Һәм әле инструменталь ансамбльгә һәрбер җырны туры китерүдә мөмкин түгел. Алар ничек туры килә? Мәсәлән, Әлдермешкә кайтам әле, мин аны гомеремдә китерә алмас идем вия стиленә. Ничек? Алар туры китәтләр. Һәм тагын берничә шундый парадоксаль һәм сыйфатлы әйберләре бар аларның, мин беләм. Сезнең бит инде шигырьләр кичәдә компьютердан куелган җырга түгел, сезнең кавер группа уйнаган, аны әйтергә оныттык име? Тере, җанлы, тавыш астында, көй астында булачак. Һәм менә шушы репертуарны сез махсус сайладыгызмы? Чөнки Лилия әни турында, туган як турында, мәхәббәт турында шигырь сөйләгәндә, сез бит инде һава, атлар турында җыр көйен уйный алмыйсыз. Бу махсус сайландымы? Читәлегенә туры китереп. Әлбәттә инде әни турында шигырь булгач, теге һава, кошлар турында җырлап булмый.
все должно быть в тему, шуңа күрә әни турында шигырь булгач, димәк, әни турында җыр булырга тиеш. Махсус җырлар язылмады әлбәттә, ләкин шундый талантлы егетләр эшли әлеге төркемдә, алар ничектер импровизация да күбрәк, шулай дип әйтгәндә, тере тавышка килгәндә алар импровизация белән мине шигырьләремне сопровождать итәчәкләр. Проектның саунд продюсеры кабатлап әйтәбез, Юра Федоров, әлеге шәхесне темада булган кешеләр яхшы беләләр, ул татар җыры фестиваленең берничә елының шулай ук тавыш продюсеры. Шуңа күрә ул начар әйбер ясамас дип уйлыйм мин. Бетте. Гаделнең бетте. Бәлки тагын сораулар бардыр. Инде сорыйк. Хөрмәтле коллегалар, алайса 5 сентябрь көнне күрешербез. Әлеге тамашаны миңа калса үз күзләребез белән күрергә, үз колакларыбыз белән тыңларга кирәк. Оештыручыларга, катнашучыларга күп итеп уңышлар, тулы заллар. Сезгә хәерле имин көннәр.